Зия утрау шәһәрчегенә бердән билет белән бүгеннән туристлар һәм татарстанлылар өчен яңа проект эше башлады. Хәзер тимер юл станциясеннән алган билет белән утрауга кадәр автобуста илтеп тә куялар, 6 музей белән дә танышырга мөмкин. Әлеге яңалык иң беренче чиратта кунакларга уңайлылык өчен эшләнә. Билетның өстенлеге хакында Руслан Хөснетдинов. Зия тимер юл станциясендә иртәдән үк шаугыр киләләр. Бүгеннән бирдән утрау шәһәрчеккә кадәр автобуслар йөри башлый. Моның өчен тимер юл станциясеннән бердән билет алырга кирәк. Автобуслар көн саен 10 рейс башкарачак. Күп кунаклар Свияжскига киләләр станцияга. Уйлыйлар Островградка килеп җиткәннәрне. Алай түгел икән, соңнан гына килеп җиткәч беләләр. Шуңа жоғалып калалар, такси эзләйләр, белмиләр ничек барырга, ничек кайтырга Островградка. Хәзер поезд белән киләләр, автобус әзер көтеп тора бетнесен. Менә шушындый бердән билет сатып алганнан соң кунакларны Зия утрау шәһәрчегенә алып киләчәкләр. Барлыгы 6 музей белән танышып чыгарга мөмкин. Кунаклар кайсы музейда күпме ял итәчәкләре, алар инде үзләреннән тора. Бүген музейлар эшчәнлеге белән туристлардан алда журналистлар таныша, кайбер экспонатларны күпләрнең беренче күрүе. Булгарда ничек музейлар, шундый күп монда да. Менә минем агач музеенда әле булганым юк иде бүген беренче тапкыр. Чынлап та аяк теге шушында итеп эшләнелгән инде ул заманча хәзер. Туристлар маршрутның уңайлыгын да бәяләргә өлгерә. У нас такого маршрута, конечно, не было. Электронный маршрут юк иде, шуңа да күп очракта үтеп барышлы машинага утырырга туры килгәләде. Хәзер атнасында 7 көн автобуслар йөриячәк. Проехали на автобусе. Автобусқа утырып, йөреп тә карадык. Бик уңайлы. Мондый проект бик кирәк. Әлеге проект икътисади яктан да туристлар өчен отышлы. Бер транспорттан икенчесенә күчеп утырырга да әллә ничә билет алырга кирәкми. Бу чиратында Зия утрау шәһәрчегенә килүчеләр санын тагын да арттырыр дип фаразлыйлар. Зия утрау шәһәрчегеннән Руслан Хөснетдинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.